Hürmetli televizor караучылар, җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз һәм инде бүген студиябызга килгән котлау хатын иясенә җиткерәбез. 23 октябрь көнне Иләбәр авылында туып, хәзерге вакытта Бойлар сабасында яшәүче Кириллов Николай Анатолий улына 50 яшь дип башлана безнең котлау хатыбыз. Хөрмәтле Николай Анатольевич, сезне иң матур тәбрикләүләрне тыңларга көтеп калабыз. 50 яшь кеше гомеренең матур биеклеге ул. Тормыш тәҗрибәсе дә җитәрлек, киләчәккә күз ташлар өчен фикер ачыклыгы да зур. Күп еллар инде Акташ оешмасында хезмәт куясың. Әти, башкарган хезмәтең белән дә, игелекләрең белән дә бай күңелле син. Без синең белән горурланабыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Синең кебек сабыр, мехрибанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Яхшы атаның хакы 100 яхшы остазның хакыннан да олырак. Үземне яратырга, кешеләргә ихтирам белән карарга һәм тормышта үз урынымны табарга өйрәткәне һәм өйрәтеп кенә түгел, үзе дә нәкъ шулай яшәгәне өчен мин әтиемә зур рәхмәтле. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. 50 саны бик зур санда түгел. 10 ел үткән бары 5 кабат. Уйланыплар кайчак куясыңдыр. Үткән юлларыңа борылып бер кабат. Шулай да күпме язлар килгән, күпме сулар аккан елгада. Нинди шатлык бергә каршы алу 50 еллык гомер уртада. Котлап сине юбилеең белән безнең күңел фәкать шатлана. Яшик әле бергә, бергә яшик, бергә яшәү бетмәс тантана. Без телибез сиңа исәнлекләр, ак бәхетләр, тигез картлыклар. Кайгыларны урап үтсеннәр дә, китмәсеннәр килгән шатлыклар. Чәчләремә шаллар төшердең дип, үпкәләмигәле язмышка. Бу тормышның һәр мизгеле матур, язы көзе исән булганда. Картаямын диеп көяләнмә, үзе бәхет җитү картлыкка. Үткән гомер үткән, яшьлек артта күптән. Алдагысы үтсен шатлыкта. Маңгайларны сырлап буразналар үтсен, тик кайгылар гына күрмәсен. Яшик әле бергә, матур яшик, тик йөрәккә кырау төшмәсен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Нурфия, кызың Зилә, барча дус туганнарың да бу теләкләргә кушыла диелә котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе, юбиляр Кириллов Николай Анатольевич, сезне чын күңелдән шушындый зур бәйрәмегез 50 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Һәм инде сезгә саулык, сәламәтлек һәм бәхеткә, шатлыкка төренгән матур тормыш телибез. Иң матур җырыбызны да кабул итеп алыгыз, рәхәтләнеп тыңлагыз һәм бәйрәмнәрегезне күңелле итеп үткәрегез. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән, сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, калганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренмә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхет
болсын. Құтлы болсын туған күнің, құтлы болсын. Иллі дейсің, көзлер генә тимәсін. Бірдә келмей әлі сиңа, иллі яшны бирәсін. Көңеліңдә ғүміріңә, бәхетің тулып тұрсын. Құтлы болсын туған күнің, құтлы болсын. Иллі дейсің, көзлер генә тимәсін. Бірдә келмей әлі сиңа, иллі яшны бирәсін. Көңеліңдә ғүміріңә, бәхетің тулып тұрсын. Құтлы болсын туған күнің, құтлы болсын. Құтлы болсын туған күнің, құтлы болсын. Құтлы болсын туған күнің, құтлы болсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә якыннарыгызны тәбрикләргә теләсәгез, Саба дулкыннары телевидениесының җырлы бүләк тапшыруына якыннарыгызны тәбрикләп хатлар юллагыз. Ә инде без барча туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Һәм инде чыгарылышыбыз ахырына да якынлашты. Без сезнең белән сау буллашабыз, исән сау булыгыз, бер-берегезне саклагыз.